Германиядә служып кайттым. И шуннан кайтканнан бирле шушы хуҗалыкта исемнәре күп төрле үзгәрсә дә, ну, шушы Симет, шушында эшләп гомер иткән 2008 елда Сабан туйда, Саба Сабан туенда бүләкләделәр, атказанган механизатор исеме бирделәр. ДТ-73 дип атала, монысында 27 ел булды. Аңарчы элек Беларуста эшләгән инде мин. 92 елда бергә тормыш корып җибәрдек. Күрше авыл Теләче районы Аксабаш авылы кызы. Шуннан бирле ул да шушы хуҗалыкта, Сибиттә, терлекчелектә Бүгенге көндә инде 46 баш сыер савам. Һәр көнне 600 литр сөт савабыз инде. 4 5 хатын, 5 кыз эшлибез бергә. 4 группа инде безнең, берәү алмаш сыер савучыбыз бар. 4 көн эшләп, бер көн ял итәбез. Аллага шөкер, иптәшләр белән дә әйбәт эшлибез. Үзем инде мин хәзер лаеклы ялда, лаеклы ялда булсам да, әле эшләп йөрим. Формаларны инде техника кертә, аларны күтәрәбез инде, күтәреп чыгабыз. Хәзер инде эшләр җиңел, сөтләрне ташымыйбыз инде, торбадан китә сөтләр. Техника керткәнне күтәреп чыгарабыз да, шул асларын кырып, опилкалар сибеп, шулай итеп сыерларны савабыз инде, җиңел. Элек бетоннарны да үзебез юдык инде. Эш авыр инде, тышка чыгара идек салкында. Бетоннарны пычрак вакытларда бар, аларны барысын да үзебез эшләдек инде. Хәзер Аллага шөкер, эш җиңел. Элеккеге белән хәзергене чагыштырып булмый инде. Монда инде без ашлыкны сәгатенә 21 тонна киптерә торган ашлык ашлык киптергеч агрегат сушилка һәм өстә утыра инде безнең э, зерночистительный дүрт машина. Без инде монда зернаны первичный очистка да ясый алабыз. Шулай ук инде фуражга да әзерли алабыз, шулай ук әзерли алабыз инде без монда э, семинага һәм төрле-төрле ашлык чистарту э, эшләрен башкара алабыз. Безнең басудан кайткан барлык ашлык менә шунда бункерларга кайтып салынып бара һәм ул икенче КАМАЗ кайтып җиткәнче инде басудан ашлык кайтканчы чистартылып чыгып амбарларга урнаштырыла. Шушы хуҗалыкта мин 37 ел механизатор булып эшлим. Кыш көне тракторда эшлим, 150-тә, аннары җәй көне тракторда да эшлим, аннары кормоуборочный комбайнда эшлим. Ну, тракторга эш булмаган вакытларда инде сельхозмашиналар ремонтлыйбыз. Ну, короче, төрле эшләр башкарабыз. Бульдозер белән урам, урам, авыл юллары, ферма юлларын ачып йөрим. Быел эш күп булды. Аллага шөкер.